татар пычаклары, менә монда татар кылычы, татар пычаклары. Хәмит абый, татар пычагы башкалардан нәрсә белән аерыла? Менә бу пычак курганнарда безнең курганда сугышчылар белән бергә күмелә торган булган. Аның кисә торган ягы кире борылган якта. Ни өчен шулай кулланылган дип уйларганда, бу инде атта йөрүчеләр, атта йөргәндә үскән аска таба шулай яки нине кольчуганы астан шулай кертеп, шуның өчен файдалычылык эшләндергән, шулай үтелгән пычак. Булар 16-17 гасырда инде күренми башлый. 12-13 гасырдан булар билгеле пычаклар. Шул безнең тарихчыбыз Искәндәр Леонович Измайлов шулай ук нинди хезмәтләрендә бар билгеле иткән. Һәм инде хәзерге вакытта менә шуны безгә халыкка кайтару өчен безнең милли корал буларак белгертү өчен шушы бирен тектереп шундый ниләр планнар инде бар. Ниятләр. Монда тимер һәм аның сабы эшләнелгән агачтан. Агач бу кайын тамыры, кайынның ниннән, сәрби агачы, акациядан, бөтенесе булар. Бөтенесе табигый дип әйтергә була инде. Күн, агач, тимер. Агачны ничек сайларга кирәк? Агач инде әлбәттә булатыгы узак, бу акация агачы 100 еллык каты. Бу шулай кайын каты агач, бу каптибатлай нарост шулай теге сөяк күп каты агач, ул суда нидән итми, бүртми, теге төрле ниләргә, теге механик ниләргә бирешми. Шуңа күрә ул теге узакка нигә үз гомеренә җитәргә була. Җитәсез, да?